الكريم الرحيم التواب مالك يوم الجزاء والحساب غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيع الوسط في يوم الحساب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خصوصا على الإمام أول الصحابة وأفضل أمير المؤمنين والمتقين أبي بكر الصديق من جابر في المسجد والمنبر والمحراب وعلى الإمام الهمام أعدائه أمير المؤمنين والمتقين عمر الفاروق صاحب الشرع والاكتساب وعلى الإمام أحلامهم أمير المؤمنين والمتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتابة وعلى إمام الهمام أشجارهم أمير المؤمنين والمتقين علي الرضي الوفي أساد إليه الملك الوهاب وعلى الإمامين الهمامين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, факат мусульман хәлендә генә, Аллаһ Тәгаләгә буйсынган хәлендә генә. Я әйюһән насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафсин вахида. Аллаһ Тәгалә әй кешеләр, Раббыгыздан куркыгыз, кайсы сезне ди бер кешедән баракка китерде ди. Ва халака минха зауҗаха. Һәм шуннан ди бер хатын кызны баракка китерде ди. Ва бәсә минкум риҗалан кәсира ва нисаа. И шушы ике кешедән күп ир кешеләрне һәм хатын кызларны дөньяга чәчте ди. Ваттакуллаһ аллази тасаалуна бихи вал архам. Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә. Инналлаһа кана алейкум ракиба. Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа кулу каулан садида. Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде җомганың темасы була намаз буенча. Хәдисләр килә, аятлар килә намаз буенча. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисе бар. Ислам дин ди биш нигездән тора ди. Беренчесе ике шәһадәт китерү, әшһәдү ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү әннә Мухаммад расулуллаһ дип. Шәһадәт китерү, ягъни Аллаһтан башка илаһ юк. Ягъни син бер Аллаһны гына таныйсың, бер Аллаһка гына табынасың, беткән беркемгә табынмыйсың. Һәм икенче өлеше Мухаммад Расуллаһ, Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең илчесе дип шәһадәт китерәсең. Иң беренче нигез шул. Икенче нигез була намаз уку көненә 5 тапкыр фарыз. Өченчесе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Рамазан айда ураза тоту диде. Дүртенчесе инде зәкәтен түләү. Бишенчесе хаҗга бару, кемнең мөмкинчелеге бар икән. Менә шушы биш нигез. Шушы нигезнең берсе булып тора намаз уку. Намаз уку ул диннең терәге булып санала. Менә әгәр дә биш багана дип алсак, ул багананың төп терәге дә дип әйтеп була намаз уку. Намаз ул һиҗрәткә хәтле мең э, ел ярым фарыз була дигән инде. Менә безнең календарьларыбыз бар, ул һиҗрәт календаре дип атала. Ул инде кайчан календарь башланды? 1444 ел элек ул календарь башланды безнең. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мәккәдән Мәдинәгә күчтеләр, и шушы һиҗрәт дип атала. И шуннан соң календарь мусульманның башланды. И, а намаз кайчан фарыз булды? Шушы һиҗрәткә хәтле ел ярымга хәтле фарыз булды дигән. Фарыз мәҗбүри. Аны укысан савап, укымасан гөнаһ була дигән инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә намазга, намазга игътибар итегез дигән. Бу Абу Дауд бу хәдисне китерә. Шушы хәдистә намазга, намазга Хәтта үлем түшәгәндә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ятканда кешеләргә васыять итеп калдырган намазга намазга игътибар бирегез дигән. Кайчан берәр кеше үлем түшәгәндә ята, үзенең улларына берәр ни насихат әйтеп калдыра икән, бу бик мөһим насихат булып кала. Ә бу Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бөтен өммәтенә шундый васыять итеп калдырды, намазга, намазга игътибар итегез дигән. Хәдис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәдисе килә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, сез нәрсә уйлыйсыз дие? Әгәр сезнең ишек төбендә дие елга акса ди, и шушы елгада сез 5 мәртәбә су коенсагыз ди. Сездә берәр нинди пычрак кер каламы ди. Сахабалар әйттеләр, юк, берәр ни пычрак та кер дә калмый. Шулай ук биш вакыт намаз укып та кешенең гөнаһлары кичерелә икән шушы биш вакыт намаз аркылы. Ничек су тәннән инде пычракны юа, намаз да кешенең инде гөнаһларын юып чыга, юып төшә икән. Әгәр дә мәсәлән кеше пилорамда эшли икән. Пилорамда эшләү, э, беләбез, ул инде пычрак эш, анда инде тузаннар бар. Әгәр дә без көненә 5 тапкыр су кыенсак, Душта кыенсак буламы? Или мунчада кыенсак шушы көнне үк безнең тәнебездә хатта нинди пычрак эштә эшләсәк тә, тәнебездә бернинди пычрак калмый. Шулай биш вакыт намаз укып та безнең инде намаз укып гөнаһларыбыз калмый иншалла. Намазга барганда мәчеткә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бер адым савап була, икенчесе адым гөнаһ кичерелә дигән. Менә мәчеткә намазга килүнең савабы шул, һәр адымга савап, аннары икенче адымга гөнаһ кичерелә. Ә безгә бик мөһим безнең гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә кичерүе. Ни өчен мөһим? Чөнки без теге дөньяга китеп барсак, гөнаһлар белән барсак, Аллаһ Тәгалә сакласын аннан, анда газапланырга туры киләчәк. Но әгәр дә безне Аллаһ Тәгалә гөнаһларыбызны кичерә икән, кабергә кергәч үк кеше рәхәттә ятачак. Кабердән соң кыямәт көндә җиңел хисап үтәчәк һәм җимакка керәчәк иншалла. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдистән дә килә, әгәр дә мусульман кешесе яхшы итеп тәһарәт алса һәм бер фарыз намазны укыса, Аллаһ Тәгалә бу намаз белән аннан соң киләсе намаз арасында кылган гөнаһларны гафу итә дигән. Ягъни, әгәр дә мусульман кешесе яхшы итеп тәһарәт алып намазын укыса, ике намаз арасындагы Аллаһ Тәгалә гөнаһларын кичерә дигән. Ә безнең дөньяда яшәүнең төп максатыбыз ул гыйбадәт икән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Мин җеннәрне һәм кешеләрне бар кылдым, ди, миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен генә, ди. Менә ни өчен без бу дөньяга килдек, Аллаһ Тәгалә безне дөньяга барака китерде, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт өчен икән. Бу безнең төп максатыбыз. Әгәр дә кеше эш белән мәшгуль икән, намазга игътибар бирми икән, аның төп максаты үтәлми, ул Аллаһ Тәгаләгә табынмый, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмый. Ә монда кирәк намазга басарга, намаз укырга, намаз вакыты үткәч, аннары эшне эшләргә. Бу була иң дөрес. Аннары кемдер әйтмешли, намаз укып минем вакытым юк, ул минем вакытны ала. Инде пенсия чыккач, намазга басармын дип. Хәзер мин намазга бассам, мин ничек эшне эшләрмен дип уйлый инде. Беренчедән, намаз ул вакытны күп алмый. Бер намазның вакыты 5-10 минут китә фарызына. Тахараты белән бергә 10 минут дип әйтсәк, көненә 50 минут безнең намазга китә. Считай, бер сәгать дип әйтсәк, 23 сәгать без үзебезнеке, ә бер сәгать Аллаһка биргән булабыз. И шушы 24 сәгать эчендә дә бер сәгать без Аллаһ Тәгаләгә бирергә кызганабыз. Минем вакытым юк дип әйтәбез, намазга басмыйбыз, эш белән мәшгуль булабыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва'мур ахлака бис-салати вастабир галәйха. Ла нас'алука ризкан нахну нарзукук. Вал гакыйбату лит-таква." Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Үзеңнең әхәлеңне ди намаз укырга әмер ит ди. Һәм аңар сабыр ит ди. Менә әле үзеңә генә түгел, Аллаһ Тәгалә куша үзеңнең әхелеңә дә намазга әмер итәргә, аларны өндәргә, намазга бастырырга һәм аңар сабыр итәргә куша Аллаһ Тәгалә. Чөнки намазга бастырырга кешене җиңел түгел. Намазга басса да әнә аны контрольдә тотарга кирәк балаларны. И Аллаһ Тәгалә әйтә, аңар сабыр бул ди. Ла нас'алука ризкан, без синнән синнән дә ризык сорамыйбыз ди. Нахну нарзукук. Ә киресенчә, без сиңа ризык бирәбез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кемдер уйлый, хәзер эшне эшләмәсә, миңа ризык булмас дип. Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә, без ризык бирүче ди. Синең эшең түгел ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Тоха сүрәсе 132 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Намаз укырга вакытым юк, эшлисем бар дип бер хадис җавап килә моңа. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисе килә, әмма ул Аллаһ Тәгалә әйтә аны. Бу кудси хадис. Аллаһ Тәгалә әйтә, әй адәм баласы, үз вакытыңны миңа гыйбадәт кылуга багышла. Күңелеңне байлык хисе белән тутырырмын дигән. Менә без бөтенебез бай булырга тырышабыз. Эшкә керәбез. Коммерция башлыйбыз. Әмма һаман да күңелдә факирлык хисе. Ни сәбәпле Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз укырга вакытым юк, эшлисем бар, бер хадис җавап килә моңа, ди, әй адәм баласы, Аллаһ Тәгалә әйтә, үз вакытыңны миңа гыйбадәт кылуга багышла, күңелеңне байлык хисе белән тутырмын, ди. Һәм сине факир булудан туктатырмын, ди. Әгәр дә син миңа гыйбадәт кылмасаң, нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Ике кулыңны эш белән тутырмын, ди. Ну, телисең икән эшне, пожалуйста, менә сиңа эш. Һәм сине факир булудан туктатмам, ди. Ягъни моның күңеле факир. Хәтта ул матди яктан баеса да, күңеле факир, аңар һаман да җитми. Ә кем намазга баса икән, намазны да укый, эшне дә эшли. Аллаһ Тәгалә күңеленә байлык хисе тутыра. Ул канәгать. Хәтта аңар зарплата әз түләсәләр дә. Ул канәгать, Аллаһ Тәгалә бирде, әлхәмдүлилләһ дип, и шун белән ул бәхетле була. И шун белән Аллаһ Тәгалә аңар бәрәкәтен бирә. Икенче бер хадистә килә, Аллаһ Тәгалә шулай әйтә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисе бу. Кудси хадистә Аллаһ Тәгалә әйтә: Әй адәм баласы, мин сине үземә гыйбадәт кылу өчен барлыкка китердем. Шуңа күрә уйнап йөрмә. Сине ризыкландыруны мин үз өстемә алдым, шуңа күрә ризык артыннан чабып интекмә. Мине эзлә һәм син мине табарсың. Әгәр дә син мине тапсан, бөтен нәрсәне тапкан булырсың. Әгәр дә инде син мине читтә калдырсаң, бөтен нәрсәне югалткан булырсың, ди. Һәм мин синең өчен бөтен нәрсәдән дә сөеклерәк булырга тиеш. Бу хадисне Ибн Кәсир 5 том 696 биттән алынган бу хадис. Карагыз, шушы хадистә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Үземә гыйбадәт кылу өчен барлыкка китердем, ди, сезне, ди. Шуңа күрә уйнап йөрмә, ди. Сине ризыкландыруны мин үз өстемә алдым, шуңа күрә ризык артыннан чабып интекмә, ди. Менә бу хадисне дөрес аңларга кирәк. Кемдер уйларга мөмкин, хәзер мин тик кенә ятып, миңа өстән күктән генә ризык килә, ди. Ул дөрес түгел. Бу хадисне аңлата, син беренче урынга эшне куйма дигән сүз, беренче урынга намазны куй. Намаз вакыты җитте, намазын укы, аннары дальше дәвам ит эшне дигән сүз инде. Хадисләр килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху наоборот, эш, эшче кешеләрне яраткан. Бер сахабаның кулын күреп, мозольдагы, кулын күтәргән, әйткән, менә бу кулны ди, Аллаһ ярата ди, һәм аның илчесен ярата ди. Шушы хадисне дөрес итеп аңларга кирәк. Беренче урын эш түгел, беренче урында беренче безне Аллаһ Тәбәрәкә китерде гыйбадәт өчен. Намаз вакыты җитте, эшне читкә куй, намаз укып ал, аннары тагын дәвам ит эшне дигән сүз. Менә шушы хадис бу шушы нәрсәне аңлата. Аннары мине эзлә һәм син мине табарсың. Кем Аллаһ Тәгаләне эзли, намаз укып, мәчеткә килеп, ураза тотып, садакалар биреп, Аллаһны эзли, ул Аллаһны таба. Эзләми икән тапмый. Әгәр дә син мине тапсан, бөтен нәрсәне тапкан булырсың, ди. Все, ул намазга баса, ураза тота башласа, Аллаһка табына башласа, ул бәхетле. Аның эше барамы, эше бармыймы? Ул бәхетле. Чөнки ул белә, үлгәннән соң без кабергә керәбез, кабергә ул гамәлне алып керә ала. Ул эшне дә алып керә алмый, ул акчаны да алып керә алмый. Аны алып керә только намазны, уразаны һәм башка шундый гамәлләрне. Әгәр дә син мине читтә калдырсаң, ди, бөтен нәрсәне югалткан булырсың, ди. Кем Аллаһ Тәгаләне читкә калдыра, беренче урынга эшне куя һәм дөньяны куя икән, ул Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен нәрсәне югалткан булырсың, ди. Все, уже кеше бәхетсез. Кеше бәхетне таба алмый. Бәхетне табасың килсә, Аллаһта эзләргә кирәк, намазда эзләргә кирәк, уразада эзләргә кирәк, садакада эзләргә кирәк. Хаҗда эзләргә кирәк. Менә шунда Аллаһ Тәгалә бәхетне куйган икән. Субханaka ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассамию дуа.